Кыйындыра. Мен адан яс. Машында. Шланга белән шланганы запас белән көптүреп алып чыгам да. Куып сиптирәм. Общий баш менем монда. Санатларга шатабыз, зат кормага, тайларга. 2000 елда алдык грантны. 3 миллион хөкүмәттән. Аллага шөкер, рәхмәт, хөкүмәт бурышты. Данный момент атлар 50 баш. Быел Алла берсә җиткерәбез 80 башка. Нормально, Аллага шөкер эшлибез. Җирләребез бар. Аризагыбыз итәле кутладык, сап битән. Этсез юк. 12 камаз бер тик ризыгыбыз, фураж ризыгыбыз бар, салып, арпа. Бер этсез дүртес тагын салам кирәк була, саламны әзерләгәс, курыкмыйсак шөкер керәбез Алла өчен. Үзегезнең чыганаклар белән генә башлар идегезме эшне? Юк, шамасы. Моның кадәр фирма салып чыгып булмый. Булмый да ул кирәкми да аның кадәр. Менә хөкүмәт нормально Аллага шөкер булышты. Буга шөкер мен сиңа просто 12 миллион мәмәне сиңа 10 миллион акча дип кисән китереп салып китмиләр. Җирең булгач бердә курыкмыйча эшләргә, бераз эшләр. Менә шуның белән бәйләндем дип үкенгәнегез булмадымы? Андый уйыма да кергән юк. Чому бармаска хөкүмәт биргән далдырга? Инде теге арттан насар уйлар юк. Нормально әйбәт. Менә быел тагын бер 2 елга мин уже грантка бара алам. Тагын барга исәп. Нормально, Аллага шөкер, мен теге стимул бар, рентабельность бар. Итне сатмыйбыз. Колбасаларда, копченыйларда сатабыз. Или козылык ясыйбыз. Итне балай свежелете саткан юк. Аллага шөкер, нормально. Мен үкенмим. Бик әйбәт.